Шагом! Марш! Белем усагында кадет класстары 6 ел эшләп килә. Ягъни 6 класстан алып 9 класска тиклеме бында ошо юнәлештә махсус рәвештә 2 сыгырылыш классы әзерләнә. Кадеттар үз каданында гына кайнап калмай, ситкә сыга. Мәскәүдә үткән сара яшьтәрдә хәрби патриотик рухта, мәдәни һәм физик тәрбияләү яһәтеннән отошлы, шулай ук яшь армия хәрәкәтен йәнләндерү дә төп бурыч булып тора. Безнең әзерләнү калган классларга караганда бик аерылып тора. Иртәнсәк сәгать 8-дән үк без стройподготовкага барабыз. Ә мәктәптән һуң да без шул юнәлештә көнебез үтә. Укучылар җитәкчеләр тәҗрибә уртаклашкан, укуда, спортта, иҗатта, җәмәгать эшләрендә үзендәргә дәртләндерү бүләкләре тапшырылган. Июньдә илебезнең төрле төбәкләреннән яшь армиясылары, хәрби патриотик клублары, тәрбиячеләре, казак җәмгыятьләре, балалары, диңгез яшьләре сакырылышка әзерләү үзәкләрендә шөгыльләнүчеләр дә катнашкан. Кадеттар уку процессынан башка, тәрбияви эшеннән башка инде төрле конкурсларда катнашалар. Республика кимәлендә, Россия кимәлендә безнең егеттәр җитәкче мәнбәрәтен зональ ярышларда катнашып, Зарница буенча урыннар алдылар. Кадет Республики Башкортстан, лучший кадет Республики Башкортстан конкурсында 1-нче урын һәм 3-нче урын алып кайттылар. Һәм дә менә быелгы елда инде без уларды Мәскәү каласына ярышка җибәрдек. Улар сборда катнашып кайттылар. Сибай гимназистлары июньдә аз составлы буларак аерылып торганы, башка командаларга кеше исәбе 2 тапкырга күбрәк булуга карамастан, Сибайдар сарыла уңышлы сыгыш яһаган. Гимназия интернат кадеттары команданы презентациялауда, тарихи викторина, тантаналы маршта үтү конкурсларында 1-нче урын яулаган. Бунан тыш кадеттар стройда йөрмән үтүдә 2-нче, еңел атлетикала 3-нче урынга өлгәшкән. Фәрваз Рафиков, Руслан Көмешков, Любовь Карпова, яңалыктар.